Emine uylaktayken Akşarda var münesebetin Mani mani akşam dostlar uyan kışa Kumil aşağı aşağı cilge aşağı Kuşak kalsa bukşak dostlar başa Şun inerse akşam şun yüzlerle başa Kuşak kalsa bukşak dostlar başa Şun inerse akşam şun yüzlerle başa. Гастроли, как всегда, великолепны. Подняли дух. Это самая ударная неделя в Москве за эту неделю. Все спектакли очень интересны. Особенно интересны спектакли «Телемост», вчерашняя драма. Сегодняшний спектакль я еще не совсем ехала. Что мне нравится, всегда разноплановая подача спектаклей на всех зрителей. Каждый день в зале аншлаг. Очень интересные актерские работы, находки, очень интересные сценарии, режиссура. Все время уникальное, совершенно непредсказуемое движение сценическое, которое программирует художник и сценарист. Очень интересные музыкальные постановки. Камала, как всегда удивляет, как всегда стабилен и, как всегда, очень-очень интересен. Менә бүген безнең театр гастрольләре соңгы спектакль. Менә без яшьләр белән, безнең штаб яшьләре белән һәрбер көнне булдык без монда. Кайбер кеше безнең бу театрга килде беренче тапкыр. Шунсы аның бик кадерле. И менә беренче килүенә алар уже яратып, бирелеп, бик театр аларга шады. Алар киләчәктә дә бу театрларны киләчәкләр барачаклар инде. Менә без инде штаб татар без организовали мәктәпкә визит, значит, яшь теге безнең татар мәктәбенә инде. Без бик иштәлекле, бик яхшы очраш ясадык безнең штабта. Менә анда да яшь актерлар үзләренең җырларын, шигырьләрен сөйләделәр инде. Менә алар тоже бик безгә шады. Ну, күренеп тора, что актер театр Камалның актерлары икенче актерлардан бер сыр гел аерылып тора, конечно. Вот, алар особые люди, без аларны бик яратабыз, и без аларны отдельно күбесе белән очень дружеские отношения безнең. Шулар без аларны бик көтеп, бик шакырып калдык. И менә бу спектакльләрне караганда, анда бит алар воспитательный момент та бар. Монда бер спектакльдә бик яхшы күтәрделәр теманы чести, теманы соклоу, үзенең турыда мнение в обществе кызларның. Подняли теманы женитьбы, подняли мусульманские темаларны, корыстные темаларны. Койбер спектакль для примера, онда приводятся герои бик кабаха, бик сотлык, бик беспринципный сотлык, шундай отрицательный геройлар. Именно без аннансен, когда біз обсуждали она, в татарских безных общественников очень многие отрицательные, подлые, продажные герои напомнили нам некоторых активистов из татарского общественных движений. Mani akşam dostlarım ve kışa Kumil aşağı cilge kışa Kuşak olsa bukşa dostlar taşlap başa Şun inerse akşam şun yüzlerle başa Kuşak olsa bukşa dostlar taşlap başa Şun inerse akşam şun yüzlerle başa Şun inerse akşam şun yüzlerle Я сегодня пришел на спектакль театра Камала. Очень прямо обрадовался, что потрясающий сюжет, игра актеров очень нравится. И затронуты такие прямо живые темы очень. Вот. И давно такого не видел, потому что был в Казани, в театре Камала самом, там смотрел спектакль, тут как будто
я не выспался. Я думал, приду, если будет скучно усну, но вообще не могу уснуть, потому что настолько все интересно, эмоционально. Ötkende yaskı yaşı tavkarları Aşkı gitar buldu ziyarları Bana yarsın işe yarım her yazsaydı Korkup güden balık yılda April ayı Sunan narına Bu gastroller mında Мәскәүдә торган татарлар өчен, казанлылар өчен бик зур бәйрәм. Мында татарларга түгел, менә Казанда үскән, Татарстанда үскән, бүтәннәрне бүген дә бүтән халыклар да килгәнне күрәм. Зур вакыйга, чөнки Камал театры ул Казанда гына теге безнең мәдәният үзәге түгел, халык үзәге түгел, монда Мәскәүдә дә шундый үзәк булып тора, бөтен кешене җыя торган. Һәм Камал театрының бөтен спектакльләре, бөтен иҗаты бик югары рәвештә була. Шуңа күрә монда көтеп торалар премьерларында бик кызыксынып, һәм инде теге популяр спектакльләрне кичкенәдән, электән белгән спектакльләрне бик көтеп алалар. Шуңа күрә бу шул Мәскәү татарлары өчен бик зур әйбер. Хотелось бы, чтобы почаще приезжал. 2 года – это очень большая дистанция. Раз в год мы прям ждем и летом, и зимой, и осенью. И очень бы хотели видеть фрагмент, филиал, маленькую студию театра Камала, которая бы взросла на Камаловском театре. Эмоций много. Я считаю, что вот вся эта слякоть, мокрота, какой-то холод Камал растопил, театр Камала, и зарядил на какой-то позитивный татарский потенциал. Вот очень хочется что-то делать для себя, для своих, для татар. Kız yılmaygan halde anı de başladı. Terezeden terezege bana, rahat uylap çağda dibrelgende, yaz geldi de kuş kurt şovgırı başladı. Eyde tuturumuz tutur, jay başı bir birinci iyun, kızga tu yeter bizde, simiz kurdaklarını, kurkat müşkelerini kurtarıp, korlakka gideriz. Hayreddin ağay şam tağıp uzatsam alır. Bigirek matur yangırıyken şam davuşu.
Пожелания театру Камала мы написали на их странице. Значит, конечно, как в той рекламе, надо чаще встречаться. Мы их ждем с гастролями каждый год, а может быть 2 раза в год. Конечно, все татары Москвы, общественность Москвы мечтает о открытии филиала в Москве Камала театра. Также у нас пожелание, чтобы, конечно, они привозили молодежные днем, детей, чтобы приводили молодежные постановки, я знаю, они у них есть. Также, конечно же, общее мнение, все ждали с нетерпением Зангар-Шаль, их традиционную, с которой они начинают гастроли и которыми заканчивают. Очень радует то, что среди молодежи, значит, актеров, просто удивительно талантливых много людей. Не хочу, значит, говорить, кто-то хуже, кто-то лучше. Там в театре Камала случайных артистов нет. Вот. Конечно, благодаря все это Фариту Бекчетаеву, вот этот вот коллектив, очень хотелось бы, чтобы вот эту взятый, вот эту очень высокую профессиональную ответственность, планку историческую, планку фольклора татарского пронесения, они бы держали и дальше. Süper bugün Meşi'den de şiddetini kullandı. Sikirdi, uçtu, hemen çıkarttı. Arkasını yaptı, şuştu, tegeledi, şaptı. Elleri şöyleki bir golda gittirmedi. Çünkü onun kapkaları sikirlengen, pişetlengen idi. Bana hürmete yaptıydı da. Sırda topta. Rahmat ederiz ki mine şunday gastroller şunday стабильный гел булып тора торган өчен әйтәм шул бит кирәк. Әлбәттә мәшәкатьләр инде театр коллективы өчен. Теләк киләчәктә дә шулай узсын, бәлки киңрәк булып, бәлки зуррак теге репертуар белән, чөнки бөтен теләгән кеше теләгән спектакльләрен монда карап җитә алмый, әлбәттә. Коллективка киләчәктә дә шул эшләргә шартлар булсын. Казанда, монда да алар әнә режиссерлар, актерлар труппа инде үзенең сәләтен, үзенең теләгән иҗатын күрсәтә алсын сәхнәдә. Чөнки бу татар халкының бит инде иң беренче театр, иң баш театры. Монда бүтәннәр дә күрә татар халкы ничек яши, аның мәдәнияте турында шушыннан белеп карап бәя бирә. Шуңа күрә киләчәктә дә бу хәрәкәт үсә барсын дип уңышлар телисе килә. Кояш татары бер тегеннән әллә ни зур түгел иде. Муен йоннары күпрәп тырпайды. Муен бер карышка озынайды. Канатлары җил давыл куптарды һәм шу. Ни булды? Киң җыганга дәһшәтле аваз салырга җыенган кызгыл кайрәтәш шитән башыннан егылып төште. Ни аттың безгә тешкә? Нитемәяне бармаймын, нахара. Якын киләсе булмагыз шитәнгә. Син аттың безгә тешкә, бүксе. Сезнең корт әтәшегез шитән башыннан үзе егылып төште. Мәгәр, хәрлек, әтәшләр үз хәлләрен белештермичә шитән башына менгән иде, егылып төште. Безнең әтәш картмы? Корт булмаса сезнең тавыкларыгыз безнең әтәш янына кирип йөрмәс иде. Мин таз, син кобак баш. Әйе, Син, шуй маңгай. Син кобак баш. Кобак баш. Татарский театр, он нам помогает
сейчас вот есть у нас Марджани, который нас призывает сохранять через религию, через фольклор, через язык, через наши привычки древние, помогать сохранять нашу татарскую, значит, историю, язык наш. И вот эти вот театр, они очень, наш фольклор, наш быт, они поднимают и помогают нам представить, как жили наши предки раньше. Вот этот татарский фольклор, поднятие, это тоже для молодежи очень нужный элемент. Камал театрын Мәскәүдә көтүп алалар. Шул исәптән мин дә театрал буларак та бик яратып көтүп алдым һәм bütün спектакльләренә дә йөрдем. Балашым, бинокльді бұл, француз мәртебе, Altı sefer! Altı sefer? Altı sefer! Bugün Cemiller Mektebi'nin futbol komandası rayonun Şuklar komandası bilen uçraşar. Şiirseler, Kuzeynoğullar Respublika boyunca finalga aşılarlar. Şuna küteşenim. Yazdan birli malaylarga tıngı birmi, yazdan birli 9. sınıf malayları şuna hazırlanırlar. Каждый вечер штаб татар присутствовал здесь до 100 человек. И, значит, каждый вечер мы привлекали и приглашали наших татарских общественников, наших татарских активистов, аксакалов. Мы каждый вечер их сюда приглашали, привозили и по домам развозили. Это мы делали каждый вечер, по несколько человек. Кичәгенәк Гаяз Исхакиның тормыш модул спектаклен карадым һәм ничектер салкын су сипкән кебек искә булды. Чөнки бу спектакль бөтенләй икенче ниндидер бер эксперименталь спектакль дип әйтим мен. Бу тормышны менә шулай аның икенче яктан русча әйтеп әйткәндә изнаночная сторона шул күрсәтә. Һәм мин инде кайтып тиз генә кем икән ул Айдарның режиссеры Айдар Запаровның контактка кереп инде таныштым. Ул ГИТИСта әле быел выпускник икән, менә шуңа күрә менә тагын көтеп калам инде. Илгиз Зәйниевны ашкан идем үзем өчен. Менә бу килгәндә инде бу гастрольләрдә Айдар Запаров дигән яңа исем, яңа режиссер барлыкка килде һәм менә аның иҗатын көтеп калам. Нинди спектакльләр, нинди иҗади безгә шундай ачышлар булыр икән дип. Яскелді фельдшерлар пунктына мөдир булып кайтты. Завтра у нас как раз встреча с аксакалами. Встреча. Главный вопрос у нас встречи – выработать нам программу, выработать нам политику по работе с татарами в Москве в связи с предстоящей переписью населения. Вот это главный вопрос. На эту тему мы при встрече разговаривали и с артистами. Теперь, значит, одно из главных наших направлений, главным нашим, значит, деятельности, очень важным вопросом является подготовка московских татар к предстоящей переписи населения.